Исәнмесез укучылар, бүгенге дәрестә ромб һәм сезгә таныш булган фигура квадрат турында сөйләшербез. Билгеләмә. Барлык яклар да тигез булган параллелограмм ромб дип атала. Ягъни А, Б, С, Д ромбын карыйк. БЦ ягы СД ягына, АД ягына һәм АБ ягына тигез. Ягъни АБ тигез БЦ тигез СД тигез АД. Ромб параллелограмм булганга күрә, ул параллелограммның барлык үзлекләренә дә ия. Ромбның үзенә генә хас үзлеге белән дә танышыйк. Ромбның диагоналләре перпендикуляр һәм почмакларын урталай бүләләр. Исбатлау өчен ABCD ромбын тикшерик. Ягъни ABCD ромб монда AC диагонали һәм BD диагоналләренең перпендикуляр икәнлекләрен исбатлыйк. Шулай ук BD диагонали һәм AC диагонали BCDA почмакларын, тиңдәшле почмакларны урталай бүлгәнлеген исбатлыйк. Ягъни CBD почмагының ABD почмагына тигез булганлыгын исбатлыйк. Исбатлау өчен ABC өч почмагын карыйк. ABCD ромб булганлыктан AB һәм BC яклары тигез. Демәк, ABC өч почмагы тигез янлы. Икенчедән, ромб параллелограмм булганлыктан, аның диагоналләре, ягъни AC һәм BD кесешәләр O ноктасында һәм кесеше ноктасы белән урталай бүленәләр. Ягъни CO тигез OA һәм BO тигез OD. Ягъни CO һәм OA тигез булганлыктан, димәк BO ABC өч почмагының AC нигезенә үткәрелгән медианысы. Ягъни BO медианы. Беренчедән, ABC өч почмагы тигез янлы булды, BO медианы. Демәк, тигез янлы өч почмакның үзлеге буенча тигез янлы өч почмакта медианы биеклек һәм бисектриса булып тора. Ягъни BO медианы, бисектриса һәм биеклек. BO бисектриса, ягъни CBD почмагы ABD почмагына тигез. Икенчедән, BO биеклек, ягъни BD перпендикуляр AC-га. Шушыны исбатларга кирәк иде. Алга таба квадрат төшенчәсе белән танышыйк. Билгеләмә. Барлык яклары тигез булган туры почмаклык квадрат дип атала. Туры почмаклык параллелограмм була. Ягъни квадрат барлык якларда тигез булган параллелограмм. Башкача әйтсәк, ромб була. Димәк, квадрат туры почмаклыкның һәм ромбның барлык үзлекләренә дә ия. Квадратның төп үзлекләре. Квадратның барлык почмаклары да туры, квадратның диагоналләре кесешәләр, үзара перпендикуляр, кесешу ноктасы белән урталай бүленәләр һәм почмакларны урталай бүләләр. Ягъни AB тигез BC тигез CD тигез AD. Икенчесе, AB һәм CD, AD һәм BC параллель. A почмагы C почмагына, B почмагына һәм D почмагына тигез. Булар барысы да 90 градус. AO, OC, BO һәм OD үзара тигез. AC һәм BD перпендикуляр. AO, BO, CO, DO
A, B, C, D почмакларының бисектрисалары. Дәреснең ром һәм квадрат темасы буенча теория өлеше тәмам. Практик өлештә көтеп калам.